Сәлам, мин Алия. Бүгенге уенның катнашучылары белән танышыйк. Разил Камалов, баянчы, җырчы, өч малай әтисе. Рафина Ганиуллина, җырчы, социаль челтәрләрендә баянлы фото-видеолары бар. Өч малай әнисе. Мин интернетта сезнең турында бик күп комментарийлар таптым. Комментарий үзегез турында дип уйласагыз, лайк куегыз. Сезнең турында түгел дисәгез, дизлайк. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл бирелә. Вампирлар да хәзер заманча. Кан эчмиләр, сөт кенә эчәләр. Кан эчмиләр, сөт кенә эчәләр. Бу нәрсә турында? Искә төште. Бу мин Разил дип уйлыйм. Монда шуша күрсәтергә. Шай. Әйе. Точно. Әйе. Әллә нинди образларга керәсез. Моны синекендә язлар микән? Минекендә язлар микән? Сине гаеп иткәннәрдер инде. Юк, мин синең дә язганнардыр дип уйлыйм. Мин син дип уйлыйм. Монда сине миңа калса кабул итә алмаганнар. Рафина дип. Разил. Бигрәк җитез инде үзегез. Ну без икебез дә җитез бай. Кайсы безгә әйтелде икән? Сиңа бал булды бит, миңа. Мин уйлыйм монсы минем турындадыр дип. Бигрәк җитез инде үзегез. Рафина булсын, мин түгел. Минекендә дә түгел. Дип уйлыйм. Рафина, Ботаник. Монысы сиңадыр инде. Хатын кызга ничектер ботаник дип әйтү килешми. Мин син дип уйлыйм. Мин дә үзем дип уйлыйм. Дөрес җавап экранда. Yes. Сөләйманның игезәге бит бу. Димәк, минем биттә язганнардыр. Мин дә Разилникендә дип уйлыйм. Чөнки күп кеше Сөләйманны Разилгә ошата. Бәлки син фото куйгансың да синекендә язганнардыр. Но инде җавап кабул Хәзер инде ителде. әйттек инде. Соң. Җавапларыгызны кабул иттем. Икебезгә дә бал булмады. Бик непредсказуемо да шутью оларга тиеш. Хәйлиртә, ни эшләп йөрисең таң белән, ни хуҗаларың? Ни нужаларың калды? Кемгә әйтәләр икән инде монда? Хәерле иртә. Эшләп, нинди фотоларга может бу, нинди пост буларга может бу. Икебездә булырга Ни мөмкин. эшләп йөрисең таң белән? Таң белән. Мин уйлыйм синең турында сүз бара дип нишләптер. Мин дә уйлыйм синең турында. Ә мен синең турында дип уйлыйм. Син аскачык күрсәтергә тиеш. Әйе. Булды инде бу. Сылу кешегә сылу капчыгы кигерсәң дә сылу була. Кидерсәңдер инде монда. Но монсы бу Алия хитрый. Мин думаю, ул уйлагандыр, что мин сиңа уйлыйм дип. Мин дә ничектер син дип уйлыйм. Үзем минекенә язгандыр Синең нәрсә. турындадыр дип. Әйе. Хәзер белеп Разил. карыйбыз. Алияның хәйләкәр икәнен аңладыгыз. Менә бит, менә. Мулатчина син. Хәтерләми бу язманы. Үземнең комментарийда да күптән булса да Мин уйлыйм, минекендә дип уйлыйм. Рафина дип уйлыйм. Әйе. Всё, не кабыл Белдек, китте. белдек, белдек, Интуиция белдек. кабынып китте. Беренче тур тәмам. Рафина 6 балл, Разил 4 балл. Котлыйм. Ничектер шундый Энтузиазм белән түгелме? түгел әйе. Яра, мин шат инде синең. Ничектер кәефем Синең чыгып өчен. китте кебек. Сезгә шәүлә артында яшерелгән шәхесләрне танырга кирәк. Бер дөрес җавап 2 балл. Миннән окей, Алия. Кем бу дип сорасагыз, ярдәм итәм.
Ләкин җавабыгыз өчен 1 балл гына бирәм. Беренче булып Рафина башлый. Birinchi qarashqa Rustam Asayevni xatirladi. Подсказкалар бармы соң? Сұрасаң 1 баллға келмей. 2 баллына 1 балл була инде. Әгәр дә отсаң. Точно Ират. Окей, Алия. Миңа bir подсказка кирәк. Үзе дә, кызы да, кияүе дә җырчылар. Әйтәм бит Rustam Asayev. Дөрес җавап экранда. Мен дә шулай дип уйладым сразу. Rustamga salam. Так, bu kız indi. Qатын kız. Нишләп? Син чәчеңне үстерсәң, шундыйрак буласың инде. Йо, җилкәләре тара инде. Җилкәләре тар, формасы. Зигер. Ну, мен дә уйладым шундыйрак, кстати. 10 ел яшибез, шуңа бер уйлар бер була Уйлар башладым. бер инде безнеке. Ну, бу җырчы булса, нишләптер нигә ашатам? Шундыйрак прическа белән Гөлнар Шәрифҗанова йөрде. Как будто бул Татар җырчысы микән бу? Сорасам, Балтыша, әйдәгәсне. Чит ил җырчысы. Ва-банк барабыз хәзер. Гөлнар Шәрифҗанова булсын. Шутью. Җавапны кабул иттем. Дөрес җавап экранда. Икебез дә уталдык. Ландыш Нигъмәтҗанова онытылган. Нишлисең инде? Шундый прическалы дип Син әйтәм. тагын алга киттең инде. Так. Чәче юкмы соң моның? Бу ни? Күзек кигән бу. Бу плеш башлы. Бу Йомшак кына дип әйткән инде. Нагиев. Әй, Нагиев кашаган. Бер кулы кисәдә. Мен аңладым кем икән. Ул булса. Но мен сиңа әйтмим. Без бит бер-беребезне батырга килдек. Бу Данир Сабиров. Соңгы җавап булма? Әйе. Мөнир Рахмаев. Но миңа бал эләкми барыбер. Дмитрий Нагиев булып, Данир Сабиров басып тора икән дигән. Якраны ди Син бу идеальный. фотоны күргәнем бар. Идеальный түгәрәк баш, мотор. Әй, шо. Мин аны эшләпәдән генә күреп, эшләпәдән күз алдыма китерәм Ну, мен. Мөнир белән без күрешеп тә торабыз бит инде. Бер бакчага балалар йөри. Иттән күрешеп алабыз. Махсус эшләпәсез фотосын алдым. Аха, бу Хабибка да ашаган бу. Мин белдем. Нишләп? Син белгәнне мин беләм, мин белмәгәнне син беләсең. Мин әйтсәм буламы, Алия? Була, ләкин бал бирмим. Балсыз гына. Айса Рәзил әйтсен инде. Аннары күрсәтми торыгыз. Юк, Мин син дә әйт әйтеп үзең карыйм. мнение, аннары сиңа бары бал бирелми бит. Син һәм миннән кабатлыйсың да әйтәсең. Ну, синең мнениеңне нитәм? Мин нишләптер Маузер дип уйлыйм. Маузер. Нано шеш. Саксофоны астаның, әшеше менә монда әзрәк сакалы бар. Артур Маузер, әйме? Әйе. Бер подсказка. Окей, Алия, кирәк бер подсказка. Бер-ике. Ярар инде балыңны әрәм итмә. Юк, мин шикләнәм. Шикләнгәч ярдәм итәм. Музыка уен коралында уйный да, хатыны белән җырлый да ала. Шулай булгач, Артур Маузер. Саксофонист. Яшәм сине. Ага. Әйттем бит. Менә бит. Рәхмәт. Әзрәк булышып җибәрәм инде. Әйе, мәсәлән, мин бигрәк разрыв каты була бит. Син мине батырга телисең, конечно. Юк инде, ты что? Мин сине җиңүеңне телим. Габделфәт Сафин гадәттә шулай итә. Юк, бу нирәк башка телосложение. Ләкин әйе, Габделфәткә ошамаган Рауль шәүләсе. Галиевка ошаган как будто бы. Да, жилеткасы да бар кебек моның. Менә бу Данир Сабиров дисәм була. Колаклары ятып тора. Инде. Инде Данир Сабиров дип уйлыйм. Без укыганда әле аның шундый мотор итеп тырпайып тора яклаклары. Фәдинер. Зөлфәтдин Нуров булган икән. Кара шәүләдән берничә кешегә охшатып була. Син әле бер ике тапкыр дөрес әйтмәсәң дә куркыныч түгел дип уйлыйм.
Безнең соңгы шәүләбез калды. Разил, Опа. Мұның бигрәк костюмнары. Мұны вообще догадаться етеді. Бұл бренди. Мындай костюмдардан кім берген мүмкін бізде? Бұл шубыдадыр бәлки. Жоқ шуба болса, оста костюм бар битен. Ол Исия Бадрединова болырға мүмкін? Окей, Алия, миңа бір подсказка керек. аның туры сүзлелеге жырларында шагыла. Исия Бадретдинова. Сиңа туры келгенлер мен бүтінсін біліп барам. Жауап экранда. Әйттемеш, капюшон түгіл екен өзі? Хорошо ба деп мен дұрыс еткем анасы. Шубы түгіл пәлте. Пәлте. Пальто. Ну, бейгіт кішіге шуба, ботинка. Мех Бір білем. сөзді. Сиңа бүтін нәрсе Қара ботинка. Қарады саптыс. Кроссовки да, сандали да ботинка. Жайлы шейтірге. Алайсың бары бұл. Икенче тур тамам. Исәп. Разил 2 балл, Рафина 1 балл. Қуып жеттің мені. Ура. Каршыгызда сораулар. Алар 3 төрле категориягә бүленгән. Серле сораулар өчен сез 3 балл, иҗат турындагы сораулар өчен 2 балл, фәлсәфә турындагы сораулар өчен 1 балл ала аласыз. Бу юлы беренче булып Разил башлый. Миңа алға шығарға керек. 3 балдан башып қарайық әлі. Нәрсе ол? Глабелла. Бұл өзім тұрында түгіл мені ол сұраулар. Мен өзім тұрында сұрауға әйтеге керек екен деп тұрам. Глабелла. Теләсәң инде темага дидем. Сіз мені тұттың, Алия. Нәрсе ол Глабелла? Глабелла, қазір логиканы қабызабыз да. Іздеп қарайбыз менің шүкірлерімнен. Глабелла что-то глобальныйдыр индейме. Те глабелла. Жоқ, мен ойлайым бұл мен анчықта жауап бере керек бетінде. Шешек исімі бұл. Шешек сорты шундай глабелла. Жавапны кабул иттем, ләкин дөрес жавап 2 кош арасы. 2 кош арасы? Точно, Глабелла деп аталашы бұл. Не қоядыр ішкен бар дейм мен бұл сөзіне. Бірінші тапқыр іштім. Дәвам итик, Рафина. Әйдәгіз ортада 2 балл. Бірге ижат еткенде еш талашасызмы? Ол талашу түгіл олайымы? Көбірек бәхәсләшу? Нешігірек дұрыс яңғыраш табырға? Нендерек юнәлішке, мәсәлән, бір жырны сайлап аласың екен, нендерек юнәлішке аны алып кіріп кетірге? Қайда қошымталарыны, қайда бірінші куплетні сен жырлайсың, мен жырлайым деген шындай бәхәсләшу болырға мүмкін. Бәлкі нендедір аранжировкадағы инструментны алып атырға, еки үстерге болырға мүмкін әйімі? Мәсәлән, енді жыр турында сөз барса, киімнәр турында бәхәсләшу туырға мүмкін. Көбірек шындай. Талашырға вақыт жоқ. Жавапны кабул иттем. Разил. Қазір енді қорқатып қойдығыз енді. Екінші бал, 2 балға айдағыз, жауап берек. Жырдың темасын нешік сөйлеға? Темасын сөйлеганда өзіңнің образыңа туры кетіріп сөйлейсің бетінде. Маңа қатынымнедей темаға жырлар болды, қабатланмасқа да тиіш. Өзіңа қалетіңе туры келген, қам енді аудитория недей жыр ішітәсі келесінің тарафтан, біздің тарафтан шоңа таянып, тасайлайсың, аннары бұлайда бұла yazушылар бетінде бізге жіберіп тұралар жырлары. Дәмі вариант біз ана тыңлайбыз да, көңілге шындай ошаған жыр болып қоя, и біз шолық вақытта ана өзейтеп алып та қоябыз. Алайда туры келе. Алар бәлки туры кетіріп шулай yazылардыр да, хам жиберелердір. Көңіл қалетіңді тұра енді. Бәлки бұл мұна шол жыр Разилден Рафинаға келеша деп. Шамалап. Шамалап, Алдан. Біргелеп жауап бердік. Шындай вариантта бар. Әйді өзімі сынап қарым, 3 болсын әйін. Нёрдл. Нәрсе ол? Нёрдл. Нёрдл. Мен ешкен жоқ. Мен де ешкенім жоқ. Демек білмейсің? Нёр. Жоқ, нёр нәрсе саңалы ол. Бұл бетінде нендедір
шетел сөзі деп аңлаймын. Ньордал. Точно татар түгел. Әйе. Little деген кебек. Ньорд. Англисчеде хатırlamıyorum дис. Мен английский курслар әзірек оқып алдым иш. Білмеймін, яңарыш түгелдір бит инде. Соңғы жауап бұмы? Бүтән башка берәй келмей. Кызганычка каршы. Яңарыш деген жауапны кабул иттем. Ләкин дөрес жауап теш пастасының соңғы тамчысы. Офолла. Хәзер миңа өчен Файдалы булсын. Хәзер миңа 3 балл кызык булып китте. Күп нәрсәне белеп кайтага бу сәбәп. Әйе. Синең өчен иң шәп ял нинди? Менә мондай сорауны бик шәп инде. Минең өчен Монда шулай да туры килгән мөмкин икән, димме? Мин тапшыруларны беренчесен карап бардым, шуңа ни. Таныш. Синең өчен иң шәп ял нинди? Минең өчен иң шәп ял ул әгәр дә гаилә белән бергә булганда, өйдә ял көннәрне бөтенебез дә өйдә шау-шу килеп, майлар белән уйнап, ашаулар Рәфинә пешереп, тәмле ризыклар ашап, балалар белән бергә өйдә ял итеп, шәйләр эчеп. Минем өчен иң шәп ял шул. Белеп торырбыз. Конечно. Бер кая барып киләм әле син балалар белән рәхәтләнеп ятканда. Юк, синдә минем нидә идеальный ялда бар бит. Миндә бар монда. Рәхмәт. Бик тәти жауап. Дәвам итик. Кем ашау пешерә? Так. Чыгып качмакчы. Өченче балны алырга куркыныч. Икене сайлый кайтабыз. Иҗат итәргә теләгән кешеләргә нәрсәдән башларга? Нәрсәдән башларга дип белмим, ул иҗатка тартылган кеше аны туктатып та тора алмый, миңа калса. Ул аның ниндидер бер борчып торган шундый сорауга әйләнә бит инде ул сиңа. Менә хәзер мин иҗат итәм дип кенә булмый, ул синең ишеңдә утыра, ул синең ишеңдә кайный һәм тышка бәреп чыга. Жыр буларакмы, бию буларакмы, рәсем ясау буларакмы, һәм иң мөһиме туктап калмаскадыр инде, үстерергә менә шушы булган омтылышыңны һәм талантыңны. Мин уйлыйм, теге шул сферада булган кешеләр белән аралашырга кирәктер дә дип тагын. Күбрәк алар белән аралашкан сайын син Анысы хәзер гомумән проблема түгел. Без бит инде хәзер на расстоянии дигәндәй бер-беребез белән аралаша торган заманнарга килеп җиттек. Рәхмәт. 2 балл булсын. Сорау экранда. Иҗат иткәндә кемнең җырлары белән илһамланасыз? Без инде эстрада, татар эстрадасы артистлары буларак, үзебезнең иҗатташ дусларыбызның да иҗатташ дусларга түгел, иҗатта кем кайный, аларның да җырларын ишетеп тыңлап торабыз бит инде. Илһамлану дигән сүз бәлки күбрәктер дә без инде не алабыз? Үзеңә Юк, менә бер көнне генә әле машинада кайтканда тыңлап кайтты Хайдар Бигичев, Илһам Шакиров. Әлбәттә, алар белән илһамланасыз. Аларга кабат әйләнеп кайтасың. Барыбер менә аларга тагын бер кат сыкланып. Алар инде безнең татар сәнгатенә куючы безнең фундамент. Алар безнең нигезебез, инде җырларны эшләдер алдыннан инде без аудиторияны карап, үзебезнең коллегаларыбызның җырларын тыңлап, бүгенге музыкаль трендларга ияреп, яшьләргә дә шундый якын җырлар булсын дип җат һәм инде җырны алгач та син уже ул җыр белән илһамланасың, үзең тизрәк эшлисе килә, рожок күрсәтәсе килә, ул җыр сине әйдәп бара, алга күтәрә, шул җыр үзе илһамландыра. Мәшәй. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Дәвам итик. Рәфинә. Әйдәгез 3 балл булсын.
Сорау экранда. Казанда илһамлана торган урыннарың бармы? Бар. Бик яратам үзебезнең милли китапхананы. Ничектер шунда баргач, бәлки миңа эш бала әнисе буларак тынычлык эзләп барамдыр инде, мен дә белмим. Китаплар карап йөрергә яратам. Ничектер анда менә шундый матур манзара, су буе, менә шул урынны бик яратам. Анарысын тагын нәрсә кайларга йөрибез әле без Разил. Раифага Гомумән Казан шәһәре гомумән илһамландыра. Бик матур, бик чиста шәһәрбез, Аллага шөкер. Без монда яшәүбез белән шундый бәхетле кешеләр дим инде мин. Һәр вакыт берәр каян кайтып кергән саен әйтәм шул сүзне. инанасың. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Безнең уеныбыз тәмам. Сезнең турындагы мәгълүмат яңартылды. Уенның җиңүчесе Рәфинә. Неужели мин дә җиңәрмен икән бер тапкыр булса да? Син Бүтән тапшыруларда мин җиңеп барасың син. Юк инде, яхшы җиңдем. Рәхмәт Алия. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока-пока.